Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Гаилә берничә көн утсыз торырга, ризыкны учакта пешерергә мәҗбүрене өчен идарә компаниясе барда законлы ди. Рак хөкем карары түгел, автоколада онкоауручылар өчен психологик ярдәм күрсәтү үзәге ишекләрен ачты. Шәһәр казнасына тиешле миллионнары җитми калган. Салым инспекциясе 8 мең шәһәрдәшебезне судка бирергә әзерләнә. 63-3 йортындагы бер гаилә 5-нче көн утсыз яши. Ике бала әнисе Светлана Лепишкина безнең кайнар элемтәгә шалтыратты. Электр энергиясын коммуналь хезмәтләр өчен түләмәгәнгә өзгәннәр. Комфортный дома идарә компаниясе хуҗабикәгә алдан СМС кисәтүләр җибәргән. Әмма ул мине язмача кисәтмәделәр һәм бурычым да ул кадәр зур түгел иде ди. Мәсьәләне хәбәрчебез Рима Әхмәтова ачыклады. Вот она пломба. Здесь написано за срыв пломбы штраф. Фатирга электрны узган җомгада өзгәннәр. Пломбада идарә компаниясе директорының имзасы тора. Сүз уңайыннан Светлана щитны гадәти ачкыч ярдәмендә ачты. Димәк, моны щит кешедә эшли ала. Лепишкиннар 5 көн электр билтәсез яшиләр. Светлана ашарга ышанасызмы, юкмы? Урамда учак ягып пешерәм ди. Вот такой я пользуюсь кастрюлькой. Кипячу воду, тут же я готовлю еду какую-то, то, что вот на данный момент она пустая, да. Хуҗабик әйтүенчә, ул моңа кадәр фатир өчен вакытында түләп барган. Тик соңгы айларда балаларының әтисе аягын сындырган һәм алимент акчасы кимегән. Аның үзенә дә хезмәт хакын тоткарлаганнар. Хәзер аның бурычы 17,044 сум. Хуҗабик инде берничә тапкыр идарә компаниясеннән бурыч суммасы һәм электр энергиясын өзү ихтималы турында СМС хәбәр алган булган. То есть уведомление не обязательно в письменном виде делать. Сейчас можно по WhatsApp предупреждать. То есть юрист у нас отключение делает в соответствии с правилами. Электр үзәргә 2 атна кала Светлана ханымның алимент картасыннан суд приставлары 11890 сум акча алганнар. Ә бурыч шулай ук кала бирә дип аптырый ул. Компаниянең юристы аңлатуынча, әлеге акча Лепишкинның элеккеге торган йортындагы бурычы өчен алынган икән. Комфортный дома идарәсенә түгел. Бурычлары 2 айдан артып китте. Шул сәбәпле без инде хөкүмәтнең, Россия Федерация хөкүмәтенең постановлениесенә нигезләнеп, 354-нче постановление, шуңа нигезләнеп инде алдан 20 көн алдан предупреждать итеп, бу квартира хуҗасын утын сүндерергә мәҗбүр булдык. Бурычлар игътибарына фатир өчен җыелган сумманы өлешләп түләргә мөмкин. Моның өчен үзеңнең идарә компаниясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алар фатир хуҗалары белән килешү төзиләр. Ә иң яхшысы коммуналь хезмәтләр өчен айга түләп барырга тырышу. Рима Әхмәтова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Чаллыда яман шиш белән авыручыларга психологик ярдәм күрсәтү үзәге эшли башлады. Икенче сулыш дип аталган бу үзәк 2704 йортында урнашкан. Яман шишне җиңеп була исемле җәмәгать оешмасына бу бинаны шәһәр башкарма комитеты 2 ел элек бирде. Тиешенчә җиһазлау өчен спонсорлар да табылды. Хәзер биредә авыруларга бушлай ярдәм күрсәтеләчәк. Это основная комната, это у нас лекционный зал, и для групповых занятий, и школы, встречи с врачами-онкологами, с психологами, будет проводиться школа пациентов. Элек авырулар белән әңгәмәләр үзәк китапханәдә үтә иде. Хәзер берничә бүлмәле фатирда уңайлы шартлар булдырылды. Төркемләп кенә түгел, белгечләр янына аерым-аерымда йөрергә мөмкин булачак. Шулай ук мастер-класслар, физкультура сәгатьләре оештыруда күздә тотыла. Главная задача нашего центра – помочь пациентам, их членам семьи, понять, что онкология не приговор, что с этим диагнозом можно и нужно жить, и не надо его бояться. Әлегә үзәккә керү урын эшләп бетерәсе җиһазлар белән тулыландырасы бар. Игелекле эшкә алынган җәмәгать оешмасына киләсе елда республика хөкүмәтеннән дә ярдәм көтелә. Үзәкне тулы канлы эшчәнлеген тәэмин итү өчен шәһәр медицина учреждениеларыннан белгечләр белән сөйләшүләр алып барыла. У нас теперь есть дом, в котором мы сможем общаться, в котором мы сможем приглашать врачей, психологов, консультантов. Это дом, в котором мы сможем прежде всего посмотреть друг другу в глаза. Вот. А для меня лично это возвращение в активную общественную жизнь, деятельность. Яңа үзәктә беренче чара 5 июньгә билгеләнгән. Ул көнне көндезге сәгать 3-тә онкоаурулар һәм аларның туганнары өчен пациент мәктәбе эшли башлый. Рима Әхмәтова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Физик затлар өчен әмилек салымы түләүгә бирелгән ярты ел төгәлләнү алдында. Әмма казнага тиешле сумма кермәгән. Шәһәр салым инспекциясе 735 миллион сум салым билгеләгән булган. Әле аның 116 миллионын җыеп аласы кала. Бу хакта Ярчалы салым инспекциясе башлыгы хәбәр итте. Но мы все прекрасно знаем, что вслед за требованиями следует наше обращение в судебные органы. И на сегодняшний день нами подготовлено порядка 8000 пакетов документов для передачи в суд
на сумму более 80 миллионов рублей. Моннан тыш салым инспекциясы исегізге түшірем. 1 июльден Россияда контроль касса аппаратлары яңаша кулланыла башлый. Алар онлайн режимда салым органына хисабы жиберіп тұрырға тиеш булалар. Әліге 5 мыңнан артық кассаның 34% гына яңартылғаны тикшерү 1 июльден башлана. Яңа технологияны кулланмаган очракта шәхси эшмәкәрләргә штраф 10 мең сумнан, юридик затларга 30 мең сумнан башлана. Шол яшьләр белән Дәүләт Думасы депутаты Марат Бәриев очрашты. Сөйләшүдә студентлар һәм эшче яшьләр катнашты. Республиканың яшьләр эшләре буенча элеккеге министры буларак ул хәзердә яшьләр белән бәйле мәсьәләләргә күзәтчелек итә. Депутат белән әңгәмәдә нинди сораулар каралганын безнең хәбәрчеләребез белеп кайтты. Яшьләрнең сораулары күп төрле, аларның күпчелеген шәһәрдә хәл итеп була, ә кайберләрен республика җитәкчелегенә ирештерергә кирәк. Отток талантливой молодежи в крупные города из более мелких, в частности из города Набережной Челны. Какие меры вообще можно предпринять? Ну, мы с вами догадываемся, что их не устраивает, да, почему они не уезжают. Как бы эта проблема уже достаточно изучена. Не хватает условий для творчества, для самореализации. Не устраивает зарплата или оценка этого труда. Очрашуда Россиядә яшьләр турындагы закон кабул итү турында да сүз булды. Әлегә ул проект хәлендә һәм эшаллы яшьләре яңа закон аларның күп кенә сорауларын үз эченә алыр дип ышана. Город Набережные Челны – молодежный город, быстро развивающийся, и за десятилетия построено уже много микрорайонов, в которых проживает много молодых семей. Но, к сожалению, в данных микрорайонах нет таких площадок, социальных учреждений, где могли бы молодежь, дети заниматься. Вот по учреждениям, подростковые клубы, молодежные, спортивные клубы, да, проблема. Нет нормативной базы. То есть у нас есть нормативы, что на такое-то количество населения должен быть детский сад, там должна быть школа, да, шаговой доступности, там должна быть аптека, поликлиника. По вот этим нашим учреждениям нет. Депутат Марат Бәриев барлык сорауларны язып алды. Иң элек күпчелеккә кагылучы мөһим әйберләр хәл ителәчәк, дип белдерде ул. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Татарстанда президент Рөстәм Миңнеханов указы белән төзелештә алданган өлешчеләрне һәм банклар кертемчеләрен яклау фонды барлыкка килде. Аның җитәкчесе итеп президент ярдәмчесе Айрат Нуретдинов билгеләнде. Фондка кредит финанс оешмаларыннан зыян күргән, Татарстан территориясендә алып барылган уңышсыз төзелешләрнең корбаны булган кешеләргә ярдәм итү бурычы йөкләнде. Иртәгә 31 май Рамазан айының 5-нче көне Мишалыда сәхәр вакыты 0 сәгать 55 минутта төгәләнә, авыз ачу 20 сәгать 1 минутта була. Әйтергә кирәк, Рамазан ул мохтаҗларның хәленә керү, ярдәм итү игелекле эшләр башкару ая. Бу исә сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Не проспите праздник больших скидок в Эльдорадо. С 1 по 4 июня. Скидки до 40% на технику, электронику, товары для дома и дачи. Приходите. Проспект Сиюмбике 2/19. Эльдорадо. Качество по лучшей цене. Как живут люди, страдающие от артрита и радикулита? Слышали, погода меняется? Да, я утром намазалась кремом Долгит в желтой упаковке, и теперь мне все нипочем. Крем Долгит помогает устранить боль и имеет противовоспалительное действие. И я пойду намажу. Что-то суставы ломит. Долгит. Немецкое качество по доступной цене.